дуслар, бергәләп Аллага шөкер март азагына килеп җиттек. Бүген март аеның соңгы тапшыруы һәм аның төп сәбәпчесен шатлык белән экраннар алдына чакырам. Ул да булса, иске кулаткы егете Тимур Ахметовка бүген 17 яшь тула. Шул уңайдан аны әнисе Анисә Равильевна, әбисе Тәүхидә Хасановна, апасы Гөлсинә, тормыш иптәше Марс, балалары Артур һәм Эвелина ихластан котлыйлар. Улыбыз безнең төрле яктан да үрнәккә куярлык егет. Иске кулатка механика технология техникумында ул намуслы, гел яхшы билгеләргә генә укып килә. Аның әле бер генә көндә йөзебезгә кызыллык китергәне юк. Киресенчә, тәртибе өлге буларак әйбәт. Бүген синең нинди мөһим көнең, улым. Син үз гомереңдә беренче әһәмиятле бусаганы атлыйсың. Синең алдыңда әкренләп, балачак ишекләре ябылып, яшьлек капкалары ачыла. Кызганычка каршы, тормышта бер генә тапкыр була торган шундый матур вакыт. Без сиңа бәхетле хатирәләр, хәтереңдә калачак күп кенә кабатланмас мизгелләр телибез. Йөрәгеңдә зур һәм чиста мәхәббәт урнашуын телибез. Әлбәттә, без сиңа һәр вакыт ярдәм итәчәкбез. Янәшәңдә гел ышанычлы дусларың булуын телибез. Сиңа нык сәламәтлек, барлык бурчыларның да читләтеп узуын телибез. Без беләбез, син якты киләчәк турында хыялланасың, һәм син балакайыбыз моңа лаек. Бәхетле бул, улым. Иң дәртле чагың, кадерлем, 17 сиңа тула. Бу вакытта яшь егетләр, бигрәкләр чибәр була. Бар ягыңда килешкән бит, уңсын гына тормышың. Матур әкияттәй булсын синең балам язмышың. Дога кылып бер Алладан сиңа бәхет сорыйбыз. Бәйрәмеңдә һич кенә дә без моңаеп тормыйбыз. Тимур, якыннарыгыз сезгә ихластан яшьлек таңында килгән бәйрәмегездә күтәренке кәеф телиләр. Һәм алдагы матур җырны нәкъ сезгә дип юллыйлар. Без дә кушылабыз. Бәхетле булыгыз. Ай, кояшын
дуслар, языгыз. Без Алла бирсә рәхәтләнеп хатларыгызны укырбыз. Киләсе очрашуларга кадәр сау булыгыз.